Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Машинадан гына сату итеп кара бизнес булдырганнар. По предварительным подсчетам, ущерб от действий злоумышленников превысил 1 000 000 рублей. Татарстанда кысла сатучыларны тоткардылар. Булар хакында тулырак Нияз Рахман. Бензинге күнде арткан бәяләрне кем арканларга тиеш? Наши цены сравнимы с игроками крупными рынка. Эре компанияләр белән бәйсез сатучылар бәхәсләшә. Моны ничек аңларга? Белгечләр фикерен Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Авылда яшәүчеләргә бала табу куркынычмы? Әйтәләр, без икенче, өченче баланы да табабыз. Һәм без аларны көтәбез шатланып. Бер тапкыр бирелә торган акчалата ярдәм кемгә гарантияләнгән? Алия Хәйретдинова белеште. Бүтән диннәр гыйбадәтханәсенә төзекләндерелгән юл буенча. Та дорога, которую сделали, конечно, она очень прекрасна. Туристлык үзәгендә яңартылган территорияләрне Айгөл Бәдретдинова да күреп кайтты. Юбилейга өр-яңа мич, Казан Арксинтез оешуына 60 һәм беренче продуктны чыгаруга 55 ел булуына яңарып каршылалар. Бүген этилен заводында 4 пиролиз мичен эшләтеп җибәрделәр. Россиядә полиэтиленның 40%-ын җитештерүче Казан Арксинтезда яңа технологияләр куллану, модернизация нинди мөмкинлекләр ача? Бу хакта тулырак Гөлнас Сайфетдинова. 3, 2, 1. Тарихи мизгел. 4 яңа пиролиз мичен эшләтеп җибәрәләр. Бу эшләр комплекслы сынау кысаларында башкарыла. Объектны ел ярым эчендә сафка бастыралар. Алда җитештерү күләменең артуын көтәләр. 4 новые печи пиролиза заменяют вон те. Яңа мичләр 10 искесен алыштырачак. Этилен заводы Казан Арксинтезның төп объектларының берсе. Шуңа яңа блокка этилен җитештерүнең яртысы туры киләчәк. Будут работать гораздо эффективнее, те, которые дадут нам больше прибыли. Яңа мичләр күпкә нәтиҗәлерәк, ышанычлы, иң заманча, куркынычсыз объект. Олар барлык техник һәм экологик стандартларга җавап бирә. Эш процессы тулысынча автоматлаштырылган. Мич белән дистанцион идарә итәләр, куркынычсызлык чараларына зур игътибар бирелгән. Рабочий места все. Эш урыннары саклап калына, иске 10 мичнең 8-е кулланылыштан чыга, аларны сүзәчәкбез, 2-се әле эшләячәк. Казан Арксинтез оешуга 61 продукт эшләп чыгарылганга 55 ел. Инде 2 дистә ел Таиф компаниясе заводларны яңарту эшен алып бара. Казан Арксинтезда соңгы 15 елда төп җитештерү егәрлекләре 70%-ка яңартылган. В этом году на предприятии начался новый этап модернизации, рассчитанный на 3 года. В рамках программы модернизации планируется инвестировать более 10 миллиардов рублей на строительство новых объектов и закупку оборудования. Заводны яңартуга күп акчалар тотыла, әмма үз һөнәрен яхшы белгән кадрлар булмаса, нәтиҗәләргә ирешеп булмас иде ди җитәкчелек. Бүген иң лаеклыларга атказанга химик төзүче исемнәре бирелде. Рәхмәт хатлары тапшырылды. Бу заводның үзгәрүен үз күзләре белән күрүчеләр. Техника бик яңа хәзер. Элегрәк, конечно, күбрәк кул белән эшләйдерәк. Хәзер аппаратчиклар, машинистлар, утралар операторны да күбрәк уже кнопкаларына басып утыралар уже. Казан Арксинтезда модернизация дәвам итәчәк. Алда планда поликарбонат заводын яңарту. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Завод хезмәткәрләренә юбилей уңаеннан дәүләт бүләкләрен бүген пирамидада узган тантанада тапшырдылар. Аларны Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев котлады. Ул оешма хезмәткәрләренә ихлас теләкләрен дә җиткерде, эшләрнең җаваплылыгын да билгеләп үтте. Химия илнең икътисадын да күтәрә, халыкның тормышын яхшыртучы социаль юнәлешне дә онытмый. Дөресен әйткәндә, безнең тарихка әйләнеп карасаң, без фән буенча, химия буенча, органик химия буенча әллә кайчан химия республикасы. Фәрит Мөхәммәтшин федераль журналистларга парламент газетасы матбугат үзәгендә Татарстанның закон чыгару тәҗрибәсе һәм Федерация советында узачак республика көннәре турында сөйләде. Очрашуда бездә үзара салымны ничек җыюлары, дәүләтнең шәхси хуҗалыкларга нинди ярдәм күрсәтүе турында да сүз барды. Журналистларда Татарстан тәкъдимнәре зур кызыксыну уятты. Аеруча корал һәм административ хукук бозулар турындагы маддәләргә үзгәреш кертү. Исегезгә төшерәбез, Татарстан депутатлары корал йөртү рөхсәт ителгән яшьне 18-дән 21-гә кадәр үзгәртергә тәкъдим иткән иде. Мы постараемся донести тем более через принятие постановления, это тоже важный инструмент, когда пойдет из Верхней Палаты в правительство республики поддержанные позиции того или иного субъекта, наверняка они будут поддержаны правительством. Нам удастся еще больше задач решить и по указам президента.
Күннің башка яңалыкларына күчәбез. Бәйсез шәхси ягулык станцияләре ябылу алдында бу хакта ягулык салучы компанияләрнең аналитик берлеге рәисе Григорий Баженов белдерде. Янәсе, сәбәбе зур компанияләр белән хөкүмәт арасындагы килешү узган җомгада Роснефть компаниясе башлыгы Игорь Сечин бәяне төшерә алмауда кичкенә ягулык станцияләрен гаепләгән иде. Дөрестлек кемдә? Фәриза Мәҗитова төрле фикерләрне тыңлады. Бәяләр тешләмәсен өчен 31 октябрьдә Россия хөкүмәте бензин җитештерүче зур компанияләр белән ягулыкка бәяне авызлыклау турында килешү төзеде. Ике атнада узмада бу базарга бәйле җитәкчеләр арасында сүз алмашу китте. 16 ноябрьдә Роснефть башлыгы бәя артуда бәйсез шәхси компанияләрне гаепләде. Эти 30% как раз и влияют на ценообразование, потому что они поддерживаются Федеральной антимонопольной службой. И если мы даем цену ниже, мы попадаем сразу на антимонопольное разбирательство и вынуждены даже поднимать цены. Шәхси заправкалар берлеге бүген җавап бирде. Независимый сектор не влияет на цены. Кече шәхси компанияләр бәягә йогынты ясый алмый. Без 1 литрны 30 сумга сатарга риза булыр идек. Тик сатып алу бәясе кыйммәт. Ягулыкны сатып алу белән сату арасында безгә 3 сум булса да калырга тиеш бит инде. Хөкүмәт белән нефть компанияләр арасында төзелгән килешү бәйсез станцияләрнең бөлгүлнегенә китерә. Посмотрите, к примеру, наши цены сравнимы с игроками крупными рынка. Бу шәхси кече компанияләр вәкиле Анна Белякова. Ул бүген бәяләрнең ничек куелуын гади генә аңлата. Сегодня наше ценообразование идет. Бәяләр шулай билгеләнгән ки, 1 литрдан 3 сум акча эшли алсак бик яхшы булыр иде. Әле монысы да чиста табыш түгел аның. Салымнар, хезмәт хакын исәпкә алганда тагын да азая. Соң арада без зыянга эшлибез. Бензиннән түгел, еш кына кофедан акча күбрәк керә диләр. Зурлар белән кешеләр арасында барган шундый кызу бәхәсне бүген белгечләр дә игътибар белән күзәтә. Һәм моның асылында нәрсә турын аңларга тырыша. На самом деле ни Дөресен әйткәндә, бәйсез һәм зур предприятиеләрдә бәяне үзлегеннән ничектери шулай куя алмый. Алар ягулыкның үз кыйммәтенә барлык чыгымнарын өстей. Ул төрлесендә төрлечә. Димәк, бүгенге бәяләр бензин ясаучыларны да, аны алып сатучыларны да канәгатьләндерми. Алар бер-берсенә бәяне күтәрүгә комачаулый. Шуннан гаеплене эзләү башлана да инде. Для нас самый главный вопрос, что безнең өчен иң төп мәсьәлә бәяләр дә бензинны сатып алу мөмкинлеге дә бер үк төрле булсын иде. Әгәр зур компаниялар өчен ягулык бар икән, безгә шәхсиләргә дә җитсен иде. Полемика урынына Россия правительствосының документларының таләпләрен генә үтәргә кирәк. Тик бу бәхәстән машина йөртүчеләр берни отмый. Бәя кайда да бер. Что там, что здесь. Разницы никакой нет. И за какие-то 10 копеек не будешь же ходить туда-сюда. Цены почти одинаковые они везде. Ничек кенә булмасын, заправкалардагы бәяләр әлегә үзгәрешсез кала. Озаккамы? Утсыз төтен булмый бит. Фәриза Мәҗитова, Салават Мөхәммәдуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Биектау районының Пермәк авылыннан күңелле хәбәр ишеттек. Аларны газлаштыру программасына керткәннәр. Бу 8 ел көтелгән вакыйга. Исегезгә төшерәбез. Монда гомер итүче халык ризасызлыгын белдереп, апрельдә безнең редакциягә мөрәҗәгать иткән иде. Без сюжет төшердек. Алар уңайлыклар булыр дигән өмет белән җир участоклары сатып алган. Тик газ кирмәгән була. Төрле оешмаларга хатлар язалар. Бүген Пермәк авылы халкы безгә җиткергәнчә газ үткәргеч киләсе елдан инде салына башлый. У нас есть ответ от кабинета министров. Министрлар кабинетынан җавап хаты алдык. Безнең авыл 2019 елда газлаштыру программасына кертелгән диелә. Без бик тә шат. Барысына да рәхмәтләр әйтәбез. Алдамаслар дип ышанып калабыз. Без халыкны борчыган хәлләр турында гел хәбәрдар булып торабыз. Сезнең дә хәбәрләрегез булса 89874-200101 номеры буенча җибәрегез. Хәбәрләрегезне язып та калдыра аласыз, фото җибәрергә дә була, шулай ук видео язма беркетергә мөмкин. Кысла койда үрши һәм аны сатып нинди файда алырга була? Татарстан полициясе шундый кара бизнес алып барган браконьерларны тоткарлый. Складларында 25 мең кысла табыла. Бу соңгы 2 елда иң зур табыш, хәтта 1 ел элек Актанышта ачыкланган очрактан да зуррак. Эзләренә ничек төшүләре хакында Нияз Рахман. Әлеге кадрларда оператив хезмәткәрләр тоткарлау операциясын башкара. Спас районында бер төркем кеше кара бизнес алып барган барлыгы 25 меңнән артык төрле кыслар, аларның соңгы уңышлары була. Берничә ел дәвамында бу кешеләр әлеге буынтык аякларны балыкчылардан сатып алып, үзләре тотып үрчетеп сата. Бер айга 4 тонна тирәсе килеп чыга. Хәтта документлары да күпмедер вакытта тәртиптә була. В которых значилось... Аларның ялган ветеринария документлары да инде 2017 елда гамәлдән чыккан була. Шунсы билгеле 7 тоннадан артык кысла үрчетү өчен аларга Красноярск крайыннан китерелгән. Барлык кыслалар да сатуга бара, аларны күрше төбәкләргә һәм Мәскәүгә алып баралар. Бизнес шактый җайга салынган була.
Буын тақаяқларны махсус мешкәләргә салулар, ә тикшергән вакытта теге ялган документлар ярдәмгә килә. Оператив хезмәткәрләр браконьерларны чираттагы партияны тутырган вакытта тоткарлаган тикшерү барышында аларда ялган ветеринария таныклыклары, компьютерлар, көймәләр һәм кысла тоту өчен җайламалар алына. Было установлено, что 41-летний житель Спас районында яшәүче 41 яшьлек ирнең шундый төркем оештыруы ачыклана. Ул шулай ук анда 24 яшьлек энесен һәм тагын 3 кешене җәлеп итә. Хәзер төркемне оештыручы һәм аның туганы тоткарлана, ә бер ир кеше өйдәге сак астында. Пользующийся спросом товар, как бы такой. Кыслалар легаль булмаган базарларда бик яхшы сатыла, айрыша Мәскәү кебек зур шәһәрләрдә. Шуңа күрә аңа кызыксыну бар. Соңгы 2 елда кыслаларга кагылышлы булган җинаять эшләре кузгатылып тора. Актаныш һәм Спас районнары шуңа мисал. Браконьерларның тагын икесе күрсәтмә бирү өчен килергә тиеш. Бу эш буенча җинаять эше кузгатылган Ичке эшләр министрлыгы мәгълүматларына караганда, браконьерлар салган зыян күләме 1 миллион сумнан артып китә. Нияз Рахман, Алмазиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда яңа суднолар компаниясе барлыкка килергә мөмкин. Бүген моны Кремльдә расладылар. Исегезгә төшерәбез, күптән түгел транспорт министрлыгы киңәшмәсендә шундый флот булдыру турында әйткәннәр иде. Компания үз эшчәнлеген киләсе елның 3нче кварталында башларга тиеш. Аңа үзебездә җитештерелгән суднолар керәчәк. Көймәләр Казан, Зөя утравы Казан һәм Казансу маршруты буенча сәяхәт итәчәк. Кичә вәгъдә ителгән буран бүген Татарстанга килеп җитте. ЮХИДИ хезмәткәрләре халыкка машиналарда йөрмәскә, җәмәгать транспортларыннан файдаланырга киңәш итә. Ерак юлга чыкмаска, чыккан очракта да тизлекне арттырмаска, тиешле араны сакларга һәм юл шартларында бик игътибарлы булырга. Көчле җил һәм буран алдагы көннәрдә дә булачак ди синоптиклар. Бәби акчалары килә тора, әтиәниләре ала тора. Россия һәм Татарстан президентлары керткән бала түләвен бүген республикада 5555 гаилә алды. Алар Яшелүзән районында яши, узган ел бу акчага 4500 кеше дәгъва итәр дип көтелсә, быел сан инде 1000-гә артып киткән. Шулай туры килгәнме, әллә инде чыннан да бәбиләрне күбрәк таба башлаганнармы? Бу хакта тулырак Валия Хайретдинова. Руслан Хәсәновның дулкынлануы йөзенә чыккан, паспорты да шишенү бүлмәсендә онытылып калган. 5555 сертификатны алачак гаилә авылда яши. Бүген алар федераль һәм республика түләүләренә ия булды. До самого рождения ребенка знаю. Бала туганчы ук безгә тиешле түләүләр турында белә иде. Карар кабул ителгәч ук мәгълүматны барлык социаль оешмалар тарата башлады. Бу акчага башта йортны, каралты кураны яңартасы бар. Аннан соң инде икенче бала табу турында уйлый башлыйбыз ди Хәсәновлар. Татарстан Республикасы җитәкчелеге бер тапкыр бирелә торган акчалата ярдәм районнарда туу мәсьәләсен үзгәртергә тиеш дип ышана. Мәсәлән, авылда яшәүче хатын-кыз 25 яшенә кадәр беренче баласын тапса, аңа 50 000 сум акча биреләчәк. Ә инде 29 яшенә кадәр 3нче баласын тапса, ярдәм 100 000 сум тәшкил итәчәк. Татарстан катгый шартлар куймыйча гына ярдәм күрсәтә. Федераль үзәкнең таләпләре бар. Гаиләнең жан башына уртача кереме яшәү минимумыннан 1,5 тапкыр кимрәк булырга тиеш. Бу 13700 сумнан аз гына артык. Бүгенге көндә прогноз ясарга иртәрәк, чөнки бу түләүләр алар 1 январьдан кабул ителде. Ә без беләбез, баланы табу өчен хатын-кызга 9 ай кирәк. Һәм шуңа күрә біз менә аның чыгыш алын йыгынтысын, аның ниндидер үзгәрешләрен біз күрәр. Biz менә елның ахырсына. Гаиләләргә һәм балаларга ярдәм итү максатыннан федераль һәм республика бюджетларыннан ел саен 6 миллиард 600 миллион сум акча бүленә. Алия Хайретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Эре малы чалыр вакыт җитте. Итне кая урнаштырырга? Әлки районы Карга авылында ысулын тапканнар бу турыда иртәгә 23 ноябрьдә 18 сәгатьтә чыгачак туган җир тапшыруында карый аласыз. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз алдагы минутларда. Мөмкинлекләр олимпиадасының иң кызган чагы. Впечатления были очень сильные. Я от радости разревелась. Татарстан командасы нинди уңышлары белән сөендерә. Лейтенант Фулина белеште. Бүтән диннәр гыйбадәтханәсенә төзекләндерелгән юл буенча. Та дорога, которую сделали, конечно, она очень прекрасна. Туристлык үзәгендә яңартылган территорияләрне Айгөл Бәдретдинова да күреп кайтты.
Рөстәм Миннеханов 25 ноябрь көнне Лондонда узачак Россия-Британия бизнес форумында катнашачак. Бүген бу хакта Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Татарстан президенты United Green Group оешмасы җитәкчеләре белән очрашачак. Компания Россиядә күкрәк сөтен алыштыручы, балалар ризыгы җитештерүче завод төзергә җыена. Президент заводны Татарстанда төзергә тәкъдим итмәкче. Бөек Британия вәкилләре республикага октябрьдә килде. Шулай ук президент бу елның премьеры милләттәшләр һәм эшлекле партнерлар белән очрашыр дип тә көтелә. Рөстәм Миннеханов форумның әлеге өлеше кысаларында сәламләү сүзе белән чыгыш ясаячак. Безнең делегация бу форумда 2нче ел катнаша. Әлеге Бөек Британиядан килгән гомуми инвестицияләр күләме якынча $1 миллиард тәшкил итә. Россиянең бөек исемнәре проекты тамамланырга 10 көн вакыт кала. Казан белән Бигиш аэропортлары кем исемен йөртер? Тавыш бирү дәвам итә. Бүген үз фикерен дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев җиткерде. Исегезгә төшерик. Казан аэропорты өчен исемлектә Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Андрей Туполев бар. Бигишникендә Николай Лимаев, Дмитрий Менделеев, Солих Сайдашев һәм Иван Шишкин. Вот сегодня спорят, значит, аэропорт каким именем назвать. Кто придумал, я не знаю, но коль уж втянулись мы в этот процесс. Если поэзии, татарской поэзии восточной, это великий Тукай в Казани, хорошо, что население поддерживает. А ведь такой же Тукай в химии, это Николай Васильевич Лимаев. Тавышны төрлечә биреп була. Великийимена.рф сайтында бу очракта социаль шелтәрләрдә шәхси аккаунт аша теркәлергә кирәк. Бу ВКонтакте һәм Одноклассники сайтлары кайнар линия телефоны да шалтыратулар кабул итә. Шулай ук самолет бортында яки аэропортларда анкета тутырырга була. Мөмкинлекләр олимпиадасынан бүген иң кызган чагы Мәскәүдә Обилимпикс ярышы гөрли. Бу физик мөмкинлеге чикле кешеләр арасында осталык бәйгесе. Татарстанны чемпионатта 32 катнашучы тәкъдим итә. Тулайм алганда Мәскәүдә 1000ннән артык кеше үзара һөнәри осталыкта ярыша. Безнең командада алтын медаль яулаучылар да бар. Мәскәүдәге үз хәбәрчеләребез материалы. Мәскәүнең күргәзмәләр үзәгендә һөнәри осталык күргәзмәсе. Елизавета чемпионатта катнашучыларының берсе. Мәскәүдә сыналу җиңел түгел ди ул. Зур мәйданнар, йөзләгән көндәш, дистәләгән журналист булуы тәэсир итми калмый. Агачны чыгып эшләнмәләр ясау компетенциясендә катнашучылар арасында Лиза бердән-бер кыз. Это было биредә гадәти шартлар түгел билгеле. Шуның өчен дулкынландыра. Психологик яктан кыен иде. Ярышның 2нче көне Татарстан командасы өчен аеруча уңышлы. Безнең егет-кызлар алтын медальләр яуларга ирешә. Бухгалтерлык эше, эшмәкәрлек, фотограф, репортер компетенцияләрендә. Впечатления были очень сильные. Тәсирләре искиткеч, хәтта күз яшьләре бәреп чыкты. Мин барлык тренерларыма, остазларыма рәхмәтле. Настя Шастина тагын бер медаль иясе. Аның компетенциясендә көндәшлек аеруча көчле иде, әмма эшмәкәрлектә кызга тиңнәр булмый. Наши задания состояли из 4 модулей. Минем проектым 4 модульдан тора. Аларның һәрберсен аңлатып, дәлилләп бирергә тиеш идем. Обилимпикс кебек ярышлар ул физик мөмкинлеге чикле кешеләр өчен үзләренә ышаныч арттыруга этәргеч. Мәскәүгә барабыз дигәч, алар были на 7-м небе, в шоке. Һәм инде без җиң сызганып, шушында Мәскәүгә килгәнче көне җиткәнче, шушы көнгә кадәр әзерләндек. Нурсина Фазлыева социаль хезмәткәр, үзен белгечләр компетенциясендә сынап карарга булган бәйләү осталыгында ярыша. Авырлыгы юк. Ничә еллар инде бәйлим. Бәйләгән башмакларымны әбиләремә дә бүләк итеп бирәм. Осталарның кул эшләренә кызыгучылар аз түгел, аеруча эш бирүчеләр игътибар белән күзәтә. Бу аларның да очрашу урыны. У нас по итогам прошлого года Былтыр катнашучыларның күбесе эш урынлы булды. Мәсәлән, шәһәрнең тукландыру нукталарына пешекче, кондитер булып урнаштылар. 20 ноябрьдә чемпионат төгәлләнә. Ярыш этабын инде бүген узучылар белемне арттыру программаларында катнашачак. Лейтенант Фулина Генагзалиев, Александр Ярашов, Яңа Гасыр каналы. Ел башыннан Татарстанда ришвәтчелек белән бәйле 684 җинаять теркәлгән. Кара исемлектә дәүләт һәм муниципаль милекне үзләштерү, мәгариф һәм сәламәтлек саклау өлкәләре. Социаль-икътисади хәлне күзәтү комитеты ел саен 3000ннән артык кеше арасында сораштыру үткәрә. 2010 елда һәр икенче кеше бүләк бирергә әзер булса, хәзердә вазгыять әллә ни үзгәрмәгән. Шул ук вакытта коррупциянең кимүе сизелә диләр. 8 ел эчендә әлеге күрсәткеч 21%-тан 8%-ка кадәр кими. Элек һәр 5нче респондент коррупция белән очрашса, хәзер һәр 12нче кеше генә. Һәр икенче кеше безнең төрле яки бүләк, яки шулык ришвәт, яки тигендей мондый шундый әйбер бирергә әзер. Бу проблеманы шул шешәр өчен без мәгариф өлкәсендә дә, сәясәт төрле сәясәт өлкәләрендә дә комплекс эшләр башкарабыз.
Qozandагы чит эл студентлары арасында туберкулез эпидемиясы таралган деген мәгълүматны бүген Сәламәтлек саклау министрлыгы кире какты. Мондый хәбәр бу көннәрдә социаль челтәрләрдә барлыкка килде. Министрлыкта белдерүләренчә, бу авыруның ябык формасы бер студентта гына барлыгы ачыклана. Әлеге хәл җәй көнне үк ул укырга кергәндә була. Аны дәвалау әле дә дәвам итә. На сегодняшний день данный студент... Әлеге студент хәзер бездә дәвалана, аның сул як үпкәсендә туберкулез табыла. Ул ябык формада димәк әлена тирәдәгеләр өчен куркыныч тудырмый. Без ул яшәгән тулай торакта дезинфекция үткәрдек. Ул аралашкан кешеләр аерым тикшерелә. Казан янындагы Диннәр гыйбадәтханәсенә илтүче юлны ясап бетерделәр. Машина кую урынына яңа асфальт, койма белән уратып алынган тротуарлар. Монда хәзер машина белән дә, җәяүдә, хәтта туристик автобуслар белән дә килеп туктарга уңайлы. Үзгәрешләрне Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Чаллы туристлары Диннәр гыйбадәтханәсенә машина белән килергә булган. Алар яңа парковканың беренче клиентлары. Удобно. Керергә җайлы, күренеп тора, цикләндерүшләр булган. Парковка очень удобно, подъехали, свободное место. Парковка чыннан да уңайлы, күргәнегезчә биредә урын күп, монда 20 машина, хәтта 6 туристик автобус сыя. Җәяүлеләр өчен дә хәзер бөтен уңайлыклар бар. Элек биредә зур бер юл булса, һәм машиналар теләсә ничек хәрәкәт итсә, хәзер ул юлны 2 өлешкә бүлгәннәр һәм инде җәяүлеләр өчен чыгу юлын да ясаганнар. Ә инде тукталышта төшкәннән соң туристлар юл кырыйннан түгел, ә менә шулай кыймалап алынган тротуардан бөтен Диннәр гыйбадәтханәсенә уза ала. Эш көннәрендә 50-100 кеше булса, ялларда туристлар саны 2000-гә җитә. Без Петербург, Екатеринбург, Ростов туристлары белән очраштык. Задумка хорошая такая. Автор идеясе бик яхшы, төрле диннәрне шул рәвешле берләштерү. Сезнең Казанда толерантлыкка игътибар зур, мәчет янында ширкәү тора. Мәчете дә, ширкәве дә бер түбә астындагы гыйбадәтханә янында хәзер кичтә йөрергә була. Яктырткычлар куелган. Акчаны республика бирә. Тирә-юньне төзекләндерү өчен 36 миллион сум акча тотыла. Элек бик начар иде, чокырлы юл, кешегә йөрергә җайсыз, ана теге арка артында да күзем пычрак иде, хәзер ялт иткән. Мы были внутри сначала. Без башта эшкә кирдек, тышкы яктан матурак дияр идем. Гыйбадәтханәне бер кеше торгызган дип укыдым. Тулысынча эшләнеп бетсә, яхшырак булыр иде. Идея авторы һәм төзүче Илдар Ханов вафатыннан соң гыйбадәтханә катлаулы хәлләр кичерә. Ел ярым элек монда янгын чыкты, анда бер кеше үлде. Хәзер төзекләндерәләр. Яңа елдан соң бинага керү юлын тимер юл станциясе ягына күчермәкчеләр. Нам главное здесь закрыть, чтобы дожди и снег не попадали. Буддизмның яңа залы Илдар Ханов истәлегенә музей-мемориал бинаның диварларын яктырту планнар күбәле. 93 года Илдар. 93 елдан Илдар Ханов әле үзе дә планлаштырган иде менә бу яр буенда төзекләндерүне. Чөнки туристлар юлның шушы ягыннан да килә бит. Анда да парковка һәм яр буен тәртипкә китерү, суднолар килеп туктарлык итеп ясарга кирәк. Гыйбадәтханә яңара, туристлар өзелми. Димәк, бөек фикер җиткергә теләүче Илдар Хановның барлык хыяллары тормышка аша тора. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Балалар да, олылар да, гади халык та интеллигенция да. Аның шигырьләрен һәркем яратып укый. Россияның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның халык шагыйре Равил Фәйзуллин 75 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Бер яңа китап белән ул гомерем калейдоскопы дип атала. Казан ратушасында аны туганнары, якташлары, иҗатташ дуслары тәбрикләде. Юбилярга республика алдындагы казанышлары өчен ордена, медален тапшырдылар. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Ноябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта явым төшүләр көтелә. Температура -7 градус. Җомга иртәсе болытлы һәм җилле булачак. Юлда көрт өермәләре һәм бозлавык көтелә. Төн якын чыгышта да кар явачак.
Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензеле-Мензелеевскида урыны белән кискен җил, төнлә температура -11 градуска кадәр төшә. Әлегә температура ләне үзгәрми, ә киләсе атнадан шактый суыта. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кар явачак. Температура -9 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә кар бураны вәгъдә итә синоптиклар. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшемнәр көтелә. 7 градуска кадәр салкын. Көндә чыккан кояшның кадере бетә ди халык әйтемнәре. Шуңа күрә булытлы салкын көннәрдә моторлыкны күрергә бер сәбәп кенә булсын иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Ос медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары тулыканлы тормышка кайтырга булышырлар. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авыртса, доктор Оз клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тире хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Мама – самый главный человек в жизни. Потребительский кооператив «Семейная копилка» в честь Дня матери объявляет акцию. Только с 21 по 23 ноября действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843-239-1736. Улица Чистопольская, 55. Тапшырының иганчысы семейная копилка кулланучылар кооперативы. Вакыт бара керемегез арта. Сезне Казан шәһәре Чистай урамы 55-нче йорт адресы буенча көтеп калалар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 239 17 36. Башкалабыз Казанда кар явачак. Температура -7 градус. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кары тыныч. 24 ноябрь көнне тантаналы бәйрәм Галамарт кибете ачыла. Бәйрәмне әзерләүчеләр сезнең өчен бәйгеләр, бүләкләр һәм артистлар чыгышын тәкъдим итә. Төп бүләк телевизор. Сезне 24 ноябрьдә 10-нан кичке 7-гә кадәр Фучика 90 адресы буенча Франц сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә көтеп калалар. В Казани в торговом центре «Франт» открылся магазин «Галамарт». Выбор товара огромный, цены низкие. Спешите за покупками.